Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. 57% үскән товар әйләнешен яңа ачылган КамАЗ җыю линиясе күпмегә арттырыр. 3, 2, 1, поехали. Татарстан президентының Үзбәкстанга 2 көнлек эш сәфәре Радик Гыймаев күзәтүендә. Бер үзе эш бала белән калды. Конечно, шаңаны, капитан врачлар килгәч инде әйбәт кулларга ләкте дип алай килеп чыкмады. Биектауда яшәүче Фәтхуллиннар гаиләсенә ничек ярдәм итеп була? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Казанда Финляндия эшмәкәрләре. Татарстан белән Финляндия эшмәкәрләре циркуляр икътисад буенча нинди килешүләр алып барды? Айза Шаймарданов. Балалар өчен таган урынына чаган агачлары. Ничего не меняется. Только цвет. Йорт яннарын нинди киләчәк көтә? Безнең Ишегалды программасы хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Татарстан Үзбәкстан эшлекле форумын уздырып КамАЗ заводы ачылышында катнашты. Җирле татарлар белән күрешеп ТНВ корпунктында булды. Татарстан президенты Үзбәкстанга 2 көнлек эш сәфәре дәвам итә. 2 ел элек сентябрьдә булган визиттан соң нәтиҗә күзгә күренерлек. Бүгенге 2 яклы товар әйләнешебез 146 миллион долларга җиткән. Хәзер нинди багланышлар ныгаячагын Радик Гыймаев белеште. Нәкъ биредә данлыклы КамАЗ машиналары җитештерелә инде. Самаркандта яңа линияны тантаналы төстә ачтылар. Өлкәдә исә мондый тәҗрибәгә инде 1 ел. 2018дә йөк машиналарын үз автотрейлер оешмасы нигезендә җыю оештырылган иде. Мы увидели, что это современнейшее предприятие, очень высокотехнологичное. Мы видим вот прекрасный сборочный корпус, который за короткое время был построен. Перспектив юнәлешләрне президент җирле хөкүмәт рәисенең урынбасары Эльвир Ганиев белән дә билгеләде. 2 яклы товар әйләнешенең 57% артуында 2 ел элек 2 президентның очрашуы көчле тәргеш биргән. Татарстан Үзбәкстан эшлекле форумда да багланышларны ныгыту юлларын өйрәнделәр. Самарканд шәһәренең мәдәниятен рivojlantirishga Татарга тылмаш кирәкмәгәне президентның милләттәшләре белән аралашу вакытында сизелде. Бу республикада татарлар саны 300 меңләп, ягъни илдәге халыкның 1%. Күпләп Ташкент һәм Самарканд өлкәләрендә урнашканнар. Мы плачем, когда играет тальян-гармон. Но мы не можем жить без плова и песен Юлдуз Усмановой. Что нам делать? Подскажите, товарищ президент. Безнең милләт өчен бик кирәк. Шулай үзегездән татар итеп хис иткәнегез өчен, Татарстан белән якын булырга тырышканыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт. Милләттәшләр тормышыннан хәзер татар дөньясы күпкә хәбәрдар. ТНВның бердә үз корреспондентлык пункты оешты. Бу фикер шулай ук президент белән моннан 2 ел элек сентябрьдә күрешкән чакта кабул ителгән иде. Хәзер ул читтә эшләтүче 13нче пунктыбыз булды. 30лап мәртәбә инде ул үзенең эшен күрсәтте. Бик матур, киләчәге бик зур, бик кирәк. Монда яшәүче татарларда, читтә яшәүче татарларда күрә. Һәм бу корпунктның киләчәге бик зур. Визитның мәдәни программасында шулай ук тарихи костюмнар театрына сәфәр дә бар. Үзбәкстаннан Радик Гыймаев, Марат Хусейнов, Яңа Гасыр каналы. КамАЗ мастер командасы слесаре Валерий Мирный ватан алдындагы казанышлары өчен 4нче дәрәҗәдәге орденга ия булды. Дәүләт бүләген Мәскәү Кремлендә Россия президенты Владимир Путин тапшыра. Валерий Мирный КамАЗ мастер командасы составында Россия чемпионаты, Дөнья кубогы ралли һәм Дакар марафоннарында җиңүләр яулауда катнаша. Ул узышлардагы йөк автомобильләренә төрле җиһазлар ясый. Исегезгә төшерәбез, КамАЗ мастер бу елларда Дакар ярышларына юл тотты. Валерий Мирный җитештергән детальләр спорт машиналарында гына түгел, гадәти КамАЗларда да кулланыла. Владимир Путин үз чыгышында һәркемнең ил үсешенә лаеклы өлеш кертүен ассызыклый. Сегодня в зале поистине блестящая плеяда представителей ведущих предприятий, известные врачи, учителя, педагоги, деятели культуры, искусства и спорта. Вас, дорогие друзья, уважают за огромный труд, за преданность призванию.
Үш балалы әтиге ярдәм кирәк. Биектау районында яшәүче Фатхуллиннар гаиләсенә кайгы килә. Игзәк балаларын тапканнан соң әни кеше мәңгелеккә күзләрен йома. Өстәвенә алар арендалы торакта да яшәгән. Хәзер гаилә башлыгын өстендә бер юлы берничә проблема. Аңа ничек ярдәм итеп була? Бу хакта алдагы материалда. Безнең никахыбыз теркәлде. Инде шушым тумас минутлардан сизне их белән хатırlayып итәм. Шын гаилә булып алар нибары бер атна яшәп кала. Берничә көннән 2 игезәк бала тапканнан соң 33 яшьлек Дилә мәңгелеккә күзләрен йома. Иртәнге яктан авырта башлап, аны ире монда безнең Биектаудагы больницага алып китте. Аны раскрытиесе тиз башланып, беренче баласын монда табырга мәҗбүр булды. Хәзер игезәк кызлар Асыл яр белән Айзилә Республика клиник балалар хастаханәсендә. Әтиләре радик сөт комбинатында эшли. Декрет ялы алырга җыена. Тик эш шунда гаилә фатир арендалап яшәгән. Хәзер 30 яшьлек ир өстендә торак балалар акча мәсьәләләре. Аллага шөкер, кешеләр ярдәм кулларын сузалар. Аллага шөкер, бөтенесе шалтыраталар. Кайгыларны уртаклашалар. Ил төкерсә күл була. Социаль шелтерләрдә ярдәм сорап ролик чыгуга битараф булмаучылар тәкъдимнәр яза. Мин дә РКБ янында торам, бәлки берәр ярдәм кирәктер, кешемнән килгәнчә ярдәм итәргә тырышырмын, языгыз. Алар кайсы шәһәрдә яши? Киемнәр, азык-төлекне ничек тапшырып була? Хәерле кич, әйтегез әле зинһар, акчадан тыш алырга тагын нинди ярдәм кирәк икән? Кем белән элемтәгә керергә мөмкин? Балалар белән утырып тора алам, кирәк булса кибеткә барып киләм, бәлки бу урынсыз кебек күренер, тик кайчакта шундый ярдәм дә бик кирәк. Алга таба Диләнең апасы Радик белән балаларны үзләренә алып кайту яклы. Кияүне ялгыз калдырмаячаклар. Тик Ләйсәннең үзенең дә 2 баласы бар. 50 квадрат метрлы фатир арендалап яшиләр. Бу гаилә соципотекада 5 ел чиратта тора. Фатир киләсе ел ахырына булыр дип көтәләр. Ул булганча район хакимияте ярдәм тәкъдим иткән инде. Хәзергә алар инде менә 3-4 бүлмәле фатир излибез, кеше фатирын вакытлыча торып торырга, инде түләвенә әзрәк ярдәм кулы сузарбыз дип ышанабыз. Полностью булыр, ни өчен дигәндә аларның доходлары күп булмый, ләкин ташламыйбыз булгач ташламыйбыз инде. Мәрхүм Диләнең 10 яшьлек улы улы Әмирхан беренче ирдән малайны үз әтисе алып китергә теләк белдергән. Аның торагы да, эше дә бар. Әмирханны инде бер укуларын, бөтен нәрсәсен булышып, аның үзен дә безнең белән буласы килә инде. Кичкенә балаларны тоже мин калдыра алмыйм инде, минем сеңлем ул. Әмирханның әтисе белән дә элемтәгә чыктык. Мин улымның туганнары белән аралашуына каршы түгел, тик үзем тәрбияләп үстергә теләр идем. Үзе ничек хәл итә инде. Вәзгыятькә Татарстанның бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле дәрәсендә ачыклык керттеләр. Вопросы жизнеустройства детей в ситуации потери родителей, одного из родителей. Закон буенча бала үзенең ата-анасында тәрбияләнергә тиеш, әгәр аларны берәрсе үлә икән, икенчесенең тулы хокукы бар. 10 яшьлек баланың фикере әлбәттә исәпкә алынырга тиеш, тик соңгы карарны тиешле органнар һәм законлы вәкил хәл итә. Уллары кемдә яшәячәген 3 гаилә җыелып хәл итәчәк. Фатхуллиннарга ярдәм итәргә теләүчеләр исә экранда күрсәтелгән карта номеры буенча акча күчерә ала. Торак мәсьәләсе генә хәл ителсә дә җиңелрәк булыр иде диләр. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Ришвәт бирелгәме юкмы? Халыкның 8%-нда шундый уй булган. Быел республикада узган сораштыру нәтиҗәсен игълан иттеләр. Ришвәт бирүнең сәбәпләренә килгәндә күбесе проблеманы законлы юл белән хәл итәргә вакыт һәм мөмкинлек булмавын әйтә. Шулай ук түрәнең мәрхәмәтлелегенә ирешү өчен башкалар биргәнгә традицияны бузмас өчен ришвәт бирәбез дип җавап кайтаралар. Икенчеләре нинди генә очракта да ришвәт бирмәй, җинаять җаваплылыгыннан курка. Иң коррупцияле дип ЮХИДИ хезмәткәрләрен, вуз мөгаллимнәрен һәм табибларны атаганнар. Любой житель республики. Кеше кай вакыт ришвәт бирү котылуына кулай күрә. Әйтик, ниндидер хезмәтне 7 көн эчендә алырга тиешле ди, әмма бу эшнең ким дигәндә 1 айга сузыласын аңлый, тизләтергә тырыша. Цифрлы сервислар бу фактларны киметүдә үз өлешен кертә. Гади кешеме, эшмәкәрме, оешмаларга мөрәҗәгать иткәндә арадашчыларны мөмкин кадәр әзәйтергә кирәк. Татарстанда яшәүче һәр 5-нче кеше ришвәт бирә алмый. Әлегә кызыклы тикшерү турында тулырак Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Байлар белән ярылар арасындагы аерма елдан-ел арта. Социаль ярдәм нәтиҗәле түгел. Җәмгыятьтә аңлашу, бердәмлек артсын өчен нишләргә? Бу хакта Казан Федераль университетының иҗтимагый сәяси һәм конфессияләр мәсьәләләре буенча эксперт советы иҗтимагый палатада фикер алышты. Аларны Гөлнар Сайфетдинова тыңлады. Освоение этих гражданских прав и свобод
Үзенең һәм якыннарының сәламәтлеге куркынычсызлык, матди крем, гаилә бәхете беренчел, икенче урында кешенең җәмгыятьтәге урыны, шәхси уңышы, мөстәкыйльлек. Бу көндәлек кыйммәтләр гражданнарның аңлашуында мөһим урын алып тора. Әмма бүгенге бөтен Россия сораштыруы күрсәткәнчә, халык аерманың артуын сизә. 37% россиян считают, что... Халыкның 37% бердәмлек бар дип санаса, яртысыннан артыгы аны юк ди. Күпчелек һәркем үз проблемасын үзе шишәди һәм иң зур аерма дип 76% байлар һәм ярлылар арасындагы каршылыкны атый. Җәмгыятьтәге кыйммәтләрне социаль институтлар, коммерцияле булмаган оешмалар да алга сөрә. Всего среда волонтеров. Коммерцияле булмаган оешмаларга керүче хәйрияче һәм волонтерлар 2 миллион ярымнан арта. Россия күләмендә бу зур саннар дип әйтеп булмый. Безнең республикада да сыйфатлы хезмәт күрсәтә алырлык коммерцияле булмаган оешмалар күп түгел. Ныклы эшчәнлек алып баручылары 19-дан артмый дип белгечләр. Мне кажется, что НКО у нас нет. Бу очракта грант ярдәменең аз булуына ишарәлиләр. НКО у нас выигрывает и по 8 миллионов. НКОларның 8 миллион, 10 миллион откан очраклары да бар. Ярдәм юк дип әйтү дөрес түгел. Ил буенча 8 миллиард сум артык зур сума булмаса да, без дөрес юнәлештә барабыз. Эш акчада гына түгел диючеләр дә бар. Хәзер коммерцияле булмаган оешмалар тәкъдим иткән проектлар һәр вакытта да тормыштагы проблемаларны кулашламый. Аларга торак коммуналь хуҗалык, мәшгульлеккә кагылышлы эшчәнлекне дә җәелдергә кирәк. Халыкны берләштерүче, аңлашуга илтүче кешеләр турында да каршылыкка китерүче сәбәпләрне дә барладылар. Гөлнас Сәйфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Тормыш дәрәҗәсе буенча Казан Россиядә беренче урынга чыккан. Бу хакта Россия хөкүмәте каршындагы финанс университет белгечләре игълан итә. Рейтингның 2нче урынында Грозный, 3нчедә Төмән, 5нче һәм 6нчы урыннарда Санкт-Петербург белән Мәскәү. Җиңүче шәһәргә премияны бүген Мәскәүдә тапшырдылар. Мэр Илсур Метшина махсус диплом һәм сын белән вуз ректоры Михаил Искендаров бүләкли. Россиядә әлеге тикшеренү 78 калада үткәрелгән. Сораштыру вакытында халыктан юллар сыйфаты, җәмәгать транспорты йөреше, мәгариф һәм мәдәният өлкәсе үсеше һәм торак фондының торышы белән кызыксыналар. Это труд всех. Один город это не побеждает. Это вот как раз те случаи, когда работает команда. Наше федеральное руководство, коллеги из федерального правительства, наш первый президент Митимир Шаймиев, действующий Рустем Агалевич Миниханов. Все в одной лодке. И, конечно, наши трудолюбивые жители Казани. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Казанда Финляндия эшмәкәрләре. Татарстан белән Финляндия эшмәкәрләре циркуляр икътисад буенча нинди килешүләр алып барды? Айза Шаймарданов. Эшле дә, йортлы да. Авыл җирендә яшәүчеләрне тораклы итү өчен өр-яңа программа. Программада каралган 1%-ка кадәр булган ташлама белән уланы сатып алачак. Дәүләт Советының комитет утырышыннан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Бүген Татарстан парламенты делегациясе Казакстанда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Казакстан Мәҗлесе рәисе Нурлан Нигъматуллин белән очрашты. Ике республика парламенты арасында 2007 елда ук килешү төзелгән. Хәзер комитетларга да хезмәттәшлекне арттыру бурычы куела. Казакстан парламенты рәисе Татарстанның цифрлы технологиягә күчү тәҗрибәсен Халыклар ассамблеясын үрнәк итеп куйды. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Казакстан премьер-министры Әскәр Мамин белән очрашты. Ике республика арасында товар әйләнеше 700 миллион доллардан артып киткән. Сәүдә-икътисад өлкәсендә яңа уртак проектлары башлау мөмкинлеге дә бар. Хезмәттәшлекне арттыру юллары турында Фәрит Мөхәммәтшин Казакстан парламентының сенат рәисе Дарига Назарбаева белән дә фикер алышты. Мондый очрашулар ике як арасында элемтәләрне ныгытуга зур этәргеч ди Фәрит Мөхәммәтшин. Без шатланабыз. Казакстан үзенең үсеше белән күп кенә элеккеге союздаш республикаларга караганда менә бүгенге тормышында алга киткән. Күп мәсьәләдә халыкара тынычлыгы, сәясәте, икътисады, бөтен дөньяда булган илләр арасындагы абруе белән. Казанга бүген фин делегациясе килде. Алар монда 2 көн булачак. Кулланылган майдан кабат май ясау, көн күрүш һәм сәнәгать калдыкларыннан ягулык булдыру. Финляндия эшмәкәрләре Татарстан компанияләре белән уртак предприятиеләр ачу теләге белдерде. Финляндиянең Россиядәге елчесе Микка Хаутала җитәкчелегендә үз проектларын тәкъдим иттеләр. Шул рәвешле экологик проблемаларсыз алар чүп реформасына кушылырга тели. Тулырак Айза Шаймарданов.
Эшлекле сөйләшү бер якта фин ширкәте вәкилләре, икенче якта Татарстанныкы. Финляндиягы үз продуктларын монда киң җәелдермәкче. Сидклентек ширкәте көнкүреш һәм сәнәгать калдыкларыннан икенче шимал ясарга тәкъдим итә. Мы говорим о возобновляемом вторичном сырье. Без икенче шималны торгызу һәм энергетика буларак куллану турында сөйлибез. Татарстанда шу буенча эшләүче төбәк операторлары белән кызыксынабыз. Тәкъдимнәребезне иртәгә президентка җиткерәчәкбез. Шупны айыру комплексларын төзү, ягылык җитештерү һәм аны куллану оештырасыбыз килә. Финляндия эшмәкәрләре көнкүреш калдыкларыннан тагын да шимал ясарга тәкъдим итә. Бу хакта әле быелның апрелендә килешү төзелгән иде. Казан энергетика университеты базасында циркуляр икътисад үзәген булдыру турында сөйләштеләр. Аның белән Финляндиядагы зур үзәкләрнең берсе Цитра тикшерүне үзәге шөгыльләнә. Һәм менә Финляндиянең Россиядәге елчесе Мика Хауталаның эшмәкәрләр белән Татарстанга килүен, элемтәләрнең көчәю турында сөйли. Ул бүген фин тәҗрибәсе белән таныштырды. 20 ел элек шүпнең 60%-ын шүплеккә ташлый идек, хәзер 1%-ын. Шүпнең 58%-ы яндырыла, 41%-ы икенчел шимал буларак кулланыла. Бүген Финляндия экология һәм шүпне эшкәртү ягыннан иң алга киткән илләрнең берсе санала. Анда 9 шүп яндыру заводы эшли. Ул үз чиратында энергия буларак кулланыла. Фин җирендә бүген хәтта кулланылган майдан яңадан май ясыйлар. Сегодня мы поговорили с представителями как раз Татнефти о том. Без бүген Татнефть вәкилләре белән сөйләштек. Без уртак предприятие булдырырга телибез, чөнки без бөтен Скандинавиядән май җыябыз. Бүген Россиядә моның белән шөгыльләнмиләр. Зур компаниялар тоталар да нефттән май ясыйлар. Тирәнгә урнаштырыла торган контейнерлар, каты калдыкларны эшкәртү һәм башка тәкъдимнәр аларны республика җитәкчелегенә дә җиткерәчәкләр. Хәзер Россия белән Финляндия арасында икътисади мөнәсәбәтләр ныгый бара. Узган ел товар әйләнеше 9% артып, 12 миллиард еврога җиткән. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда фин халкы мәдәнияте көннәре дә ачылды. Шара смена заманча мәдәният үзәгендә үтә. Хәзер анда хезмәттәшем Динә Хисаметдинова эшли. Динә, финнар Казан халкы күңелен ничек күрә? Кичкенә Финляндиягә әверелде. Әлеге минутларда минем артымда шул мәгънәсендә фин дулысы, этнофолк төркеме чыгыш ясый. Әйтергә кирәк, Финляндия халкы гореф-гадәтләрен сакларга тырыша, шуңа күрә этнофолк көйләрен, милли көйләрне тыңларга тырыша. Бүгенге кичәгә Финляндия илчесе Мика Хаутала һәм Финляндиядәге татар диаспорасы җитәкчесе Окындахир да килде. Biz birgə kilən qonaqlar bilən siləşib ülgürdük, əydəgiz fikirlərini tınlayıq. Bu smenaga 3-cü tapqa kiləmində әртәсек üz öyümə kilgəkədir, kisidən. Замечательно, что есть такое место, как смена, где можно прийти, поприсутствовать, поучаствовать, проникнуться культурой других стран. Вообще и душа всей финской культуры, финский фольклор, природа финская, именно это меня увлекает. Фин халкы мәдәнияте көннәре Казанда 30 ноябрьгә хәтле дәвам ителәчәк. Тамашачыларга лекциялар, осталык дәресләре һәм хәтта музыкаль спектакльдә тәкъдим ителергә тиеш. Фәнис. Рәхмәт, Динә. Турыдан-туры эфирда минем коллегам Динә Хисаметдинова. Матурлык теле җаннар. Республиканың 7000 ишек алдын тулысынча ремонтларга кирәк. Моны җәйке уздырган инвентаризация күрсәткән. Бу зур эш безнең ишек алды программасы буенча алып барыла. Йорт яннарын тәртипкә китерү өчен киләсе елга 17 миллиард сум акча бүленәчәк. Эшне кайдан башларга җыйналар? Тулырак Рәмзилә Гафиятуллина. Шыгырдасаң да килмейләр, шыгырдамасаң да. Исаев урамы 18-нче йорт ишек алдындагы бу таганны инде күптән лаеклы ялга узатырга вакытта бит. Алмаш юк. Буяп куялар да, вәссәлам. Ничего не менялось. Только цвет. Балалар мәйданчыгындагы бу таудан төшү бер хәтәр булса, менә тагында куркынычрак. Әлеге күпердән атлап түгел, сикереп йөрсәң генә. Биредә бала сыярлык ярыклар. Надежда Шахалеваның тәрәзәләре мәйданчык ягына карый. Монда аның балалары уйнап үскән. 50 ел элек ничек булса, хәзер дә шул дип уфтана. Хәзер менә ремонт көтеп яшиләр. Я сюда почти не вожу. Монда чыгарасым да килми. Уңайлыклар юк бит. Безнең кумлыкка этләр, мәчеләр хуҗа. Ремонт киләсе елга булыр дип көтә-көтә, алар ял итәргә Гагарин урамындагы 105-нче йорт ишек алдына йөриләр. Мондагы шартларга тел шартлатырлык ремонт 12 миллион сумга төшкән. Бигрәк тә җәй көне матур була, монда ширәм, агачлар утырттылар. Күңел ял итә, безгә дә качеле бар монда. Восстание урамы 71-нче йорт ишек алдында исә балалар өчен таган урынына чаган агачлары гына. Йортларның иске булуын эскәмияләрдән дә чамаларга мөмкин. Әбиләр утыралар тегендә.
Әмне балалар өчен монда бөтенләй бер нәрсә дә юк. Бушлыкны 3 еллык безнең ишегалды программасы капларга тиеш. Инвентаризация тәмам. 7000 ишегалдына тулысынча ремонт кирәклеге ачыклана. 30%-ында асфальт әйбәт булып чыга. Ә кайберләрендә ремонт инде соңгы елларда ясалган. Киләсе елга эш башланачак. Бу максатка 17 миллиард сум акча бүлеп бирелә. Минимальный перечень работ. Өстенлекле эшләр исемлегендә 7 юнәлеш. Бу беренчедән юлларны төзекләндерү, җәяүләр өчен аерым сукмак ясау, ишек алларын яктырту, балалар мәйданчыгы, өлешчә яшелләндерү һәм шук түгү мәйданнарын рәткә китерүдән гыйбарәт. Һәрбер ишек алдан аерым караячакбыз. Беренче булып иң начар ишегалларын рәтләргә җыеналар. Төзекләндерү эшләрен киләсе елның апрель-май айларында башлаячаклар. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Эшле дә, йортлы да, авыл хуҗалыгында эшләүчеләр өчен өр-яңа торак программасы. Бүген аның турында Татарстан Дәүләт Советының экология, авыл хуҗалыгы һәм агросәнәгать комитеты утырышында сөйләделәр. Ул авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы нигезендә киләсе елга гамәлгә керә. Яшь белгечләрне авылда калдыру өчен зур мөмкинлек ди депутатлар. Төзелгән йортларга кемнәр дәгъва итә соң? Тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Эш бара-бара авылга тарта. Лилия Мәскәүдән туган авылы Искәлмәткә күченеп кайтып күркә үстерә башлаган. Агростартап программасында катнашып грант тота. Акчаларны кош абзары төзүгә тоталар. Әзрәк поддержка тегеп җибәргән кебек булды безгә. 2 миллионнан алып 4 миллионга кадәр грант отучылар республикада 103 кеше. Аларга бирелгән ярдәм күләме 312 миллион. Бу хакта бүген дәүләт сайтында әйтелде. Экология һәм агросәнәгать комитеты утырышында авыл хуҗалыгын үстерү буенча дәүләт программаларына нәтиҗә ясадылар. Агростартап заявили 132, выиграли 103. Грант отучылар кимендә 2 кешене эшли итәргә тиеш була. Өстәвенә киләсе елдан авыл хуҗалыгындагыларга торак алу тагын да җайланырга тиеш. Гаиләдәге яшь гражданнар программасына алмашка яңасы килә. Моңарчы 35 яшькәчә булганнар йорт бәясенең 30%-ын гаилә бюджетыннан түләп, калганын дәүләттән бирелгән субсидия хисабына йорт салып керә алдылар. 2020 елдан кешенең яшенә карамыйча, авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә әзер торак йортлар алу мөмкинлеге бар. Төп шарт эш бирүче торак бәясенең 20%-ын капларга тиеш була. Нуждаемся карап, гаилә санына карап анда квадратный метр каралган була һәрбер кешегә. Әгәр 10 ел анда эшли икән, анда инде программада каралган 1%-ка кадәр булган ташлама белән ул аны сатып алачак. 5 ел эшләсәң 10%-лы кредит белән йортны сатып алу мөмкинлеге бар. Әлеге программа уңышлы эшләп китсә, яшьләр дә авылга кайтыр ди депутатлар. Яшьләргә безнең тораклык кирәк. Һәм безнең республикабызда катнашканнан соң без моның үзгәрешләрен үзебезнең авылларыбызда сизәчәкбез. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы өчен 2024 елга кадәр төрле бюджетлардан 3 триллионга якын акча каралган. Бу авылларга юллар салу, утлар кертү, газлаштыру кебек төп проблемаларны хәл итүгә юнәлдереләчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бер күлгә сыймыйлар. Кичәге чыгарылышта без Чаллыда үлемнән коткарылган аккышларны Казанга күчерү хакында сюжет күрсәткән идек, әмма Кабан күлендә инде күптәннән яшәгән аккышлар яңа күршеләрен кабул итми. Кышлар арасында килеп чыккан низак аркасында берсенең канаты да җәрәхәтләнә, шуңа күрә зыян күргәннәрен күлдән тотып алып, зоопаркка урнаштырдылар. Алар хәзер карантинда. Сәламәтләнгәч, иске зоопаркның күленә җибәрәчәкләр, монда алар өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Әлеге сәгатькә менә шулар иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Скоро 7-я национальная музыкальная премия «Болгар-радиосы». 14 декабря. Пирамида. Билеты в продаже. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов «Онытмагыз ялгыз әтиләрен» дигән программасы белән сәфәргә чыга. Онытмагыз ялгыз әтиләрне. Хочешь получить «Ладу» за наличный расчет выгодно? Тогда тебе в автоцентр «Парус». Канавто на Сибирском тракте дарит всем покупателям автомобилей «Лада» зимнюю резину. Успейте обменять свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 205 тысяч рублей. Звоните 239 77 27. Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». Только до 31 декабря 2019 года лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кузлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Хочешь «Ладу» по программе «Трейд-ин»? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус».
Крепковид для кур и птицы. Это кальций, фосфор, минералы для крепкой скорлупы яиц, здоровья и яйценоскости кур. Xeyirli kеш исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Халыкара допингка каршы комитет Россия спортчыларын дөнья күләмендәге ярышлардан 4 елга чикләштерергә тәкъдим итте. ВАДАның башкарма комитеты әлеге мәсьәләне 9 декабрьдә карыячак. Казанда судагы спорт төрләре буенча халыкара дәрәҗәдәге ярыш үтте. Беренче тапкыр оештырылган спорт чарасы дуслык дип атала. Анда Германия, Грузия, Казакстан һәм Россиядән яшьләр командалары җыелган иде. Гер күтәрүчеләр бу көннәрдә Биектауга җыелып, атаклы спортчы Тахир Беккиневның истәлегенә багышланган турнирда осталыкларын күрсәтте. Биектауда гер күтәрү буенча ил күләмендәге ачык турнир узды. Ярыш СССРның һәм РСФСРның спорт стасы Тахир Беккиневның якты истәлегенә багышланган. Әлеге шәхес көчле спортчы булудан тыш, акыллы җитәкче буларак та хөрмәт казанган. Юморный, нык характерлы, грамотный, образованный. Исән булса, Тахир Газим улына быел 75 яшь тулган булыр иде. Үзе безнең урада булмаса да, аның яраткан шөгылен дәвам иттерүче бар. Ул аның улы Илшат Беккинев. Ел сайын гер күтәрү буенча менә шундый дәрәҗәле ярыш оештыра. Катнашучылар саны арта, көчлерәк спортчылар җыела. Әтисе үрнәгендә җаваплы һәм максатчан булып тәрбияләнгән Илшат Тахир улы өчен бу чараны үткәрү дулкынландыргыч та, зур җаваплылык та. Катнашучылар күбәя. Бу безнең якын регионлардан, күрше регионлардан килә, Удмуртиялар, Ульяновск, Самара, Чувашия, Кировская область. Лар катнаша, бу безнең өчен бик шат. Тахир Беккинев истәлегенә багышланган турнир 23-нче мәртәбә оештырылган. Спортчылар төрле төбәкләрдән килгән. Яңа мауга башлаучыларда тәҗрибәлеләр дә күп. Много соревнований сейчас было. Без монда һәр чак бик теләп киләбез, зур җаваплылык белән әзерләнгәннәр. Үземнең нәтиҗәмә килгәндә тагын да югарырак күрсәткечкә ирешәсе килде. Легендар спортчы Тахир Беккинев истәлегенә багышланган турнирда җиңү түгел, хәтта катнашу да зур уңышлы спортчылар. Чөнки тәҗрибә туплау ул җиңүгә ышанычлы адым дигән сүз. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча киләсе тәүлектә көньяк-көнчыгышта чыгышта бөгелмә баулы азынакайда болытлы, явым-төшемнәр булмый, 8 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама яршылы Алабугада шулай ук болытлы, температура 7 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида явым-төшемсез 6 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта сүрән көн көтелә 5 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәледә болытлы, температура 5 градус. Чистая Нурлатмамада Ширмешан халкына синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә, 7 градуска кадәр салкын була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясыз дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Оз медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Абитуриентлар игътибарына 8 декабрь Россия Ислам институтында ачык ишекләр көне. Рәхим итегез, иртәнге 10-да башлана. Казандагы номер 251-01-55. Башкалабыз Казанда 4-6 градус салкын. Явым-төшемнәр көтелми. Җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы күмеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 78%. Җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Бөердәге ташларны дистанцион рәвештә таркату авыртусыз.
Мәжбүри медицина именияты полисы булганнарга Фармта клиникасында бушкам. 292-66-77 телефон номері бойынша язылырга була. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фармте. 292 66 77.